Күңелләргә сагыш салып, көзләр дә килеп җиткән. Куе урман өсләреннән, сарысын сибеп үткән, пәрәве җипләреннән ул үреп куйган җитмәсен. Шу, кузгатма син аны җир, бу матурлык бетмәсен. Сары яфрак кулын изәп, алтын көз саубулаша, үрелеп нур сибә кояш, болыт ертыгы аша. Шушы нурларга күмелеп, тагын ям иңә җиргә, сагыш түгел, муллык арта, алтын көз белән бергә. Күңелгә көзге муллыктан, бәхет, шатлык туласыман, ил көненә өмет баглап, киләчәккә атлы җиһан. Күп кеше көзне яңгырлы көннәр сагыш белән бәйли, ләкин көз ул муллык ае. Көз көне бар дөнья төрле-төрле төсләргә күмелә. Әгәр дә табигать шулай үзгәреп тормаса, biz ел фасылларының матурлыкларын күрмәстә идек мөгаен. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Саба Дулкыннар телевидениесе һәм мәктәпләр тормышыннан тапшыруы. Бүген без сезне Югары Симет уртагымын белем бирү мәктәбенә сәяхәткә чакырабыз. Кеше гомеренең иң матур еллары, онытылмас мизгелләре мәктәп белән бәйләнгән. Бүгенге көндә безнең мәктәп нинди тормыш белән яши, укучылар ни белән шөгыльләнә, тапшыруыбызда сезгә шул турыда сөйләрбез. Мәктәп авылның йөрәге, аның йөзе. 1988 елда төзелеп, урта мәктәп буларак ачылган мәктәп бинасына быел капиталь төзекләндерү эшләре үткәрелгәннән соң, ул тагын да матурланып, заман таләпләренә туры килерлек уку йортына әверелде. Шулай ук мәктәп янында спорт белән шөгыльләнү өчен универсаль волейбол, баскетбол мәйданчыгы төзелеп, куллануга тапшырылды. Киләчәк буынга ныклы белем һәм тәрбия бирүдә яхшы шартлар тудыруда зур ярдәм күрсәткән районыбыз башлыгы Рәис Нургали улы Миннехановка төзүчеләргә зур рәхмәтемне белдерәм. Югары Симет урта мәктәбендә җирлектәге Югары Симет, Түбән Симет күрше Арча районының Алан авылы балалары укый. 10нчы сыйныфка Яңа Мишән авылыннан 2 укучы, Тимершыктан 1 укучы килде һәм яңа уку елын 64 укучы белән башладык. Бердәм тырыш укытучылар коллективы заман белән бергә атлап, инновацион технологиялар кулланып, бар көчен куеп эшли. Дәресләрдән соң укучылар төрле түгәрәкләр оештырыла, консультация үткәрелә. Укучыларыбызның саны аз булса да, уңышларыбыз шактый. Хәер, алар турында тапшыру дәвамында укучыларыбыз үзләре әйтеп китәрләр. Безнең мәктәп Түбән Симет 8 еллык мәктәп булып 1953 елда эшли башлаган. Мәктәпкә Югары Симет, Түбән Симет, Төрешкә авылыннан килеп укучылар белем алганнар. 1988 елда Югары Симет авылында яңа мәктәп салынган. Бүгенге көндә Югары Симет урта мәктәбендә 64 укучы белем ала. Биредә укыту һәм тәрбия өчен барлык шартлар да тудырылган. Иркен, якты кабинетлар, интерактив такта, проекторлар белән җиһазландырылган. Мәктәпнең төп барлыгы үзенең предметларын югары дәрәҗәдә белгән, балаларның яшь үзенчәлекләрен, психологиясын яхшы аңлаган укытучылар һәм белемгә омтылучан кызыксынучан укучылары. Коллективда 25 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәбебезне иҗади лаборатория белән тиңләргә мөмкин. Мөгаллимнәр һәрвакыт эзләнәләр, укыту, тәрбия эшчәнлегенә яңалыклар кертәләр. Белем сыйфатын арттыру максатыннан педагогик кадрларның иҗади потенциалын, һөнәри компетентлыгын үстерү методик темасын тормышка ашыралар. Укыту, тәрбия эшен камилләштерү өчен яңа методик алымнар, чаралар кулланыла. Узган уку елында тәрбия юнәлешендәге уңышларыбызны, яулаган җиңүләребезне исәпкә алып, мәктәбебез 2нче тапкыр тәрбия эшен югары дәрәҗәдә оештырган өчен дипломы, кубок һәм акчалы премия белән бүләкләнде. Бүген укучының иҗади сәләтен үстерү җәмгыятьнең мөһим проблемаларының берсе. Соңгы вакытта укытуда федераль дәүләт белем бирү стандартларына күчү сәбәпле әлеге проблема бигрәк тә актуаль. Яңаша белем таләпләренә нигезләнеп укучыларның иҗади активлыгын үстерү, белемнәрне мөстәкыйль рәвештә куллана белүче, заманга яраклашкан шәхесләр тәрбияләү укытучылар алдында торган төп бурыч. Укытучы галим дә, компетентлы шәхес дә укучыларга үрнәк үлге һәм чын дус булырга тиеш. Әнә шундый югары сыйфатларга ия булганда гына ул үз укучыларыннан уңай нәтиҗә көтә алачак. Заман таләпләренә яраклашкан сәләтле шәхесләр тәрбияли алачак. Заман таләпләре бүген бик югары. Нәрсә соң ул сәләт?
кешедә ул кайдан һәм кайчан барлыкка килә? Баланың сәләтлеме, юкмы икәнен ничек белергә? Сәләтне ничек үстерергә? Иҗади эшчәнлек белән сәләтнең бәйләнеше нәрсәдә чагылыш таба? Гомумән, бу проблемага кагылышлы сораулар барыбызны да уйга сала. Сәләтлек дигәндә без укучының акыл үсешенең югары дәрәҗәсен күз алдында тотабыз. Укытучы өйгә биргән эшләр белән генә чикләнмичә, өстәмә әдәбият укучы, үстәмә биремнәр үтәүче балаларны сәләтле балалар рәтенә кертергә була. Аңлы белемгә омтылучан балалар тумыштан сәләтле, яисә тиешле тәрбия алу нәтиҗәсендә үзләренең иптәшләреннән камилрәк акылга ия булулары белән аерылып торалар. Сәләтне үстерү өчен балаларның фәннәр буенча биремнәрне һәм үзләре алдына куелган бурычларны эзлекле һәм системалы үтәүләренә ирешү сорала. Һәр укучы сәләтле, ләкин аның сәләтен күрә һәм үстерә белергә кирәк. Максатка ирешү өчен балада ихтыяр кеше тәрбияләргә, максатын билгеләргә, аңа ирешү өчен бөтен көчен, сәләтен, игътибарын тупларга өйрәтергә кирәк. Шушы сәләтләргә ия булган укучы гына әти-әни һәм укытучы белән берлектә тормышка яраклы шәхес булып тәрбияләнә ала. Бу юнәлештә эшләгәндә берничә мәсьәләне хәл итәргә кирәк була. Аларның беренчесе укучыларда белемнең үсеш дәрәҗәсен бик тиз һәм төгәл билгеләү, һәм шуның белән бәйләнешле рәвештә дәресләрнең тема һәм формаларын планлаштыру, вариантларын төгәл фәнни нигезләп сайлап ала белү. Икенчесе, дәрестә үсеш дәрәҗәләре һәм әзерлекләре төрлечә булган укучыларның тиешле белем алуына ирешү. Дәресләрдә нинди алым һәм эш формалары кулланырга кирәклеген билгеләү. Өченчесе, дәрестә укытучы арасында үзара аңлашу булдыру. Укучыларның белем дәрәҗәсен үстерү өчен укытучыларда төрле алымнар кулланалар. Хәзерге вакытта укучыларның сәләтләрен арттыруның берничә принциплары эшләнгән. Аларның беренчесе, өйрәнгән материалны кат-кат кабатлап укыгач кына истә кала. Икенчесе, төп фикерләрне ачыклау, аерып күрсәтү. Өченчесе, укучыда чын барлыкны тою хисе, төрле мәгълүматларны исәпләп карау, тормышта үзеңә юнәлешне билгеләү күнекмәсе булдыру. Дүртенчесе, һәр дәрестә математик язу күнекмәләрен кабатлау. Бишенчесе, дәрестә мәҗбүри рәвештә 10-15 минутлык мөстәкыйль эшләр эшләү. Алтынчысы, укучыларның белемен һәр көнне тикшерү. Тормыш бер урында тормый. Сәләтле балалар белән эшләүдә яңа эш алымнары һәм төрләре, яңа мөмкинлекләр, дәресләрне яңача оештыруның яңа юнәлешләре барлыкка килә. Балаларның ни дәрәҗәдә сәләтле булуларын, укучыларның бер-берсенең белемен тикшерү, проектларны яклау, дәрес конференцияларда, семинарларда ачык күренә. Олимпиадалар уздыру укучыларның иҗади һәм танып белү сәләтен активлаштырырга, талантлы балаларны ачыкларга мөмкинлек бирә, белем туплау белән кызыксынуны арттыра. Олимпиадаларга әзерләнгәндә төрле эш алымнары кулланыла. Укытучы белән укучы арасындагы әңгәмәләр, фикер алышулар, тест биремнәре үтәү, яңа чыккан фәнни китаплар, методик кулланмалар белән танышып, өйрәнеп бару зур әһәмияткә ия. Дәресләрдә бу укучыларга темаларны үткән вакытта өстәмә чыганаклардан файдаланырга, иҗади эзләнергә кушыла. Фәнни конференцияләргә әзерләнүнең дә укучылар сәләтен үстерүдә зур әһәмияте бар. Бирелгән тема буенча укучы өстәмә чыганаклардан файдаланып әзерләнә, үзен кызыксындырган сорауларга җавап эзли. Теманы тулысынча ачып бирү өчен берничә чыганактан файдалана, үзенең дәлилләрен берничә галимнең фикерләре белән ачыклый. Монда укучының мөстәкыйль фикер йөртүен, эзләнүен, нәтиҗә ясавын ассызыклап үтәргә кирәк. Тормышыбызда булган төрле вакыйгаларның кайберләрен шунда ук онытабыз, икенчеләре гомер буе хәтеребездә сакланып кала. Мәктәп еллары кеше гомеренең зур һәм кечкенә вакыйгалардан, күңелле һәм әһәмиятле гамәлләрдән торган чоры. Беренче класс, беренче укытучы, беренче классташлар, һәр кемнең тормышындагы беренче, мөһим һәм истәлекле вакыйгалар. Башлангыч класслар һәр көнне яңалыкларга бай, бер-берсенә охшамаган, һәр вакыт нәрсәдер яңа, кызыклыны эзләү белән мавыккан, күңелсезләнергә, үпкәләшергә вакыт булмаган гаҗәеп ил. Монда белем һәм тәрбиягә дә, сәләт һәм мөмкинлекләргә дә нигез салынган. Ә нигезе нык булган йорт беркайчан да җимерелмәячәк. Димәк, башлангыч классларда алган белемең нык булса, югары классларда яхшырак уку мөмкинлеге тагы да күбрәк була. Безнең мәктәптә башлангыч классларда барлыгы 30 бала белем һәм тәрбия ала. Балалар бай рухлы, сәламәт булып үссен өчен биредә барлык шартлар да тудырылган. Кабинетлар якты, җылы, матур итеп җиһазландырылган.
Мәктәптә укыган вакытлар бала күңелендә мәңгегә сакланып кала диләр. Әйе, күңелле бәйрәмнәр, кызыклы дәресләр, яраткан укытучылар белән үткән иң самими, бәхетле чор күңелдә мәңгегә онытылмас мизгелләр булып уелып кала торгандыр. Мәктәп бит ул белем йорты гына түгел. Биредә фән нигезләре белән бер рәттән бала күңеленә тәрбия орлыклары да салына. Мәктәптә һөнәри белем, һөнәр сайларга юнәлеш тә бирелә. Шундай эшчәнлектә иң төп урынны дәрестән тыш үткәрелгән чаралар да алып тора. Саулык, иң зур байлык диләр. Бу сүзләр белән килешмәү мөмкин түгел. Чөнки ул булмаса, кеше бик күп нәрсәләрдән мәхрүм. Сәламәтлек, кеше бәхетенең нигезе. Исәнлек булганда гына кеше үзенең теләк омтылышларына ирешә, тирә-юньне танып белә, җәмгыять тормышында актив катнаша, уеннан, хезмәттән канәгатьлек таба. Сәламәтлек ул кул астындагы хәзинә. Сәламәтлек җәүһәр, ләкин тиз югала дигән татар халкы. Чыннан да, җәүһәр ул кыйммәтле таш. Әгәр аны сакламасаң, ул югалырга мөмкин. Сәламәтлек тә шулай. Әгәр сау-сәламәт вакытта сәламәтлекнең кадерен белмәсәң, ул бик тиз югала. Ә югалткан саулыкны кайгырту бик кыен. Шуңа күрә сау-сәламәт булганда аның кадерен белергә кирәк. Һәр кеше сәламәт булырга омтыла. Сәламәт яшәү рәвешенә нигез балачактан гаиләдә һәм мәктәптә салына. Чөнки рухи яктан бай, физик яктан сәламәт бала гына үз киләчәге турында кайгырта. Әти-әнисенә җәмгыятькә файдалы шәхес булып формалаша. Һәрбер үзен кайгырткан, хөрмәт иткән кеше үз сәламәтлегенә игътибарлы булырга, әйләнә-тирәдәгеләрнең дә сәламәтлегенә битараф булмаска тиеш. Тормышта һәрвакыт сәламәтлекнең беренче турын без балаларга кече яшьтән үк аңлатып үстерергә тиешбез. Балаларның сәламәтлекләрен саклау мөһим мәсьәләләрнең берсе. Дәрестә үткәрелүче физкульт минуткалар, хәрәкәтле уеннар, спорт ярышлары, булар һәммәсе дә балаларның сәламәтлеген саклау юнәлешендә үткәрелә. Физик тәрбия дәресләре барлык уңайлыклары булган спорт залында уза. Спорт юнәлешендә узучы түгәрәкләргә дә укучылар теләп йөриләр. Волейбол түгәрәгенә югары сыйныфлардан 15 укучы йөри. Әлеге спорт төре белән даими шөгыльләнү бала организмының төрле яклы үсешенә ярдәм итә. Быелгы уку елына атнага 2 тапкыр баскетбол түгәрәге эшли башлады. Әлеге түгәрәктә укучыларның үсешенә ярдәм итә, сәламәт яшәү рәвеше тәрбияли, җитезлек, ныклык кебек сыйфатларны үстерүгә ярдәм итә. Гомумән алганда, спорт түгәрәкләре буш вакытны файдалы уздыру, сәламәтлекне ныгыту, физик күнекмәләрне камилләштерү өчен бик яхшы мөмкинлек. Укучыларыбыз Сума дилләрен, тарихын, төзелешен, төрләрен Имамиев Илмир Илфатович җитәкләгән суда моделирование түгәрәгенә йөреп өйрәнәләр. Әлеге түгәрәктә шөгыльләнүче укучыларыбыз күп кенә район, республика ярышларының җиңүчеләре һәм призерлары. Укучыларыбызның иң яратып йөри торган түгәрәкләрнең тагын берсе оста куллар түгәрәге. Дәресләр тәмамлангач, балалар өйләренә кайтырга ашыкмыйлар. Чөнки аларны биредә тагын да мавыктыргыч дөнья көтеп тора. Катлаулы тыйган дәресләрдән соң, ниһаять үзең яраткан эш белән шөгыльләнергә мөмкин бит. Ә күңелең теләгән эш белән шөгыльләнү инде ул беркайчан да ялыктырмый. Монда илһам килеп кенә тора. Яңа идеяларны тормышка ашырып кына өлгер. Укытучылар укучыны мавыктырырлык эшләрне табып кына торалар. Түгәрәктәге шөгыльләр беркайчан да бер-берсен кабатламый. Дәрестән тыш эшләрнең бер төре бию дәресләре. Быелгы уку елында безнең мәктәбебездә дә бию түгәрәге эшли башлады. Бию сәнгатьнең эмоциональ ягын чагылдырып калмый, ул биюне башкаручыга да, тамашачыга да шатлык китерә, гүзәллекне күрергә өйрәтә, матурлыкка мәхәббәт тәрбияли. Класстан тыш эшне оештырганда аның үз нигезләре, принциплары булуын да онытмаска кирәк. Беренчедән, ул ирекле ихтыяры булырга тиеш. Көчләп биетеп булмый. Ләкин балаларның биюгә теләкләре зур. Бер-берсенә күреп, бераз көнләшеп тә алар бию түгәрәгенә теләп йөриләр.
Икенче әһәмиятле принцип үткәрелә торган һәрбер эшнең файдалы булуы. Бала нинди генә шөгыль тапмасын, ул үз эшенең файдалы, кирәкле, мәртәбәле икәнен тоярга тиеш. Шуңа күрә биюне өйрәнә башлауның беренче көненнән үк үз алдыбызга максат куябыз. Бию үткәреләчәк бәйрәмгә, кичәгә, яисә конкурска дип әзерләнә. Күп еллардан бирле мәктәбебездә вокал түгәрәге эшләп килә. Эльмир Илфатов җитәкләгән әлеге түгәрәктә укучылар җыр сәнгатенең тарихын, үзенчәлекләрен өйрәнәләр. Күп кенә конкурс бәйгеләрдә катнашалар. Илебез буенча октябрь айы башында өлкәннәр көне уздырыла. Бүген без дә шул форсаттан файдаланып, үзебезнең яраткан әби-бабайларыбызны, мәктәптә эшләп лаеклы ялга чыккан укытучыларыбызны, техник хезмәткәрләребезне бәйрәм белән котлыйбыз. Сезгә саулык, сәламәтлек, шатлык, куанычлар, олыгайган көнегездә тыныч тормыш телибез. Бәйрәм сәламе итеп Ахмадуллин Булат башкаруында җыр тапшырабыз. Тормыш. Нинди зур мәгънәле сүз. Безгә ул сүз ят кебек. Чөнки без әлегә кичкенә. Шулай булса да, бу дөньяда яшибез бит. Туганбыз, тәпи киткәнбез. Беренче сүзләребезне әйткәнбез. Мәктәпкә кергәнбез.
тормыш, минемчә ул туу гына түгел, анда үз юлын табып, матур итеп яшәү, шатлык борчулар кичереп югарыга омтылу, үз хыялларны тормышка ашыруда, аларны тормышка ашыру өчен безгә тырышып укырга кирәк. Бала чакта алган белем һәм тәрбия безне гомер буе озатып бара. Бүгенге көн һәрберебездән тирән белем, һөнәри осталык таләп итә. Без бу тормышта үзебезне табырга, максатларыбызны аша белергә, үзебезгә ышанырга тиешбез. Ә безгә әлегә бу мөмкинлекләр мәктәптә бирелә. Мәктәп безнең икенче йортыбыз. Уңайлы, чиста, төзек, матур мәктәбебез. Һәм шунда безгә тирән, ныклы белем биргән укытучыларыбыз белән без горурланабыз. Тапшыруыбызны тәмамлар алдыннан яраткан һәм хөрмәт иткән укытучыларыбызга әйтер сүзләребезне Фәнис Яруллин шигыре белән җиткерәсебез килә. Без юлларга чыктык кына, күңелдә якты терәк. Иң дөрес, иң туры юлны сайлашырга сез кирәк. Алда көрәшләр дә булып, югалып калсак кинәт, егылганда тотынырга, көч бирергә сез кирәк. Сүнгән чакта өметебез, калмаган чакта терәк, күз яшьләрен сөртә-сөртә юатырга сез кирәк. Боекмас өчен күңелләр, кимсенмәс өчен йөрәк, сез кирәк укытучылар, безгә һәрчак сез кирәк. Сау булыгыз.